Узган елга нәтиҗәләр ясап, яңа максатлар билгеләр чак. Авылларда узган җыеннарда җирлек башлыклары, җитәкчеләр хисап тотса, халык борчыган мәсьәләләрен әйтеп калырга ашыга. Җыеннарның максаты халыкны 2023 елдагы социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм агымдагы елга планнар белән таныштыру. Алдагы хәбәребез Килдебәк авыл җирлегендә үткән җыеннан әзерләнде. Килдебәк авыл мәдәният йортында район җитәкчелеге белән очрашуга халык бердәм килгән. Килдебәк, Туктар, Мәртен, авыл халкы җирлекнең эшчәнлегенә битараф түгел икән. Соңгы вакытта авылларда җыеннарга халык бик йөрмәй. Ә без Килдебәктә моның киресен очраттык. Җыелган халык иң элек республикада һәм районда 2023 елда ирешкән уңышларны яктыртып эшләнгән видеоролик карады. Аннары Килдебәк авыл җирлеге башлыгы Нияз Захидуллин берәм-берәм районнан килгән вәкилләргә сүз бирде. Авыл халкы районда моннан 2 ай элек эшли башлаган районыбызның яңа прокуроры Раил Шәймәрданов белән танышты. Соба һәм Теләче районнары буенча янгын куркынычсызлыгы иминлеге инспекторы Айнур Галимуллин исә халыкка янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен төгәл үтәргә кирәклеге хакында басым ясап чыгыш ясады. Соба баш урман хуҗалыгы урманчысы Айрат Гайнетдинов, участок инспекторы Алмаз Сахабиев һәм башкалар үз хезмәтләре буенча халык алдында хисап тотты. Заманалар алга барган саен тормышта үзгәрешләр дә күбәя. Хәзер җыеннарны район үзәгендәге оешма предприятие җитәкчеләре Zoom аша гына күзәтәләр һәм үз фикерләрен экран аша белдерәләр. Собагаз оешмасы җитәкчесе Ирек Мөхәддинов исә Килдебәк авыл халкына әйтәсе сүзен Zoom аша әйтте. Гомумән, мондый очрашуларның елына бер тапкыр мәдәният йортында узуы халыкка бик ошый. Бу җыеннар бит күптәннән баралар. Бу җыеннарның кирәк булмаса ел сайын булмасы иде дип уйлыйм мин. Менә без үзебез җирле халык бит инде һәрбер елына бер булган җыенда бит инде халык килә. Ул үзенең кызыксынган сорауларын бирә. Нинди авыл советында нинди учреждениялар бар, аларга нинди кешеләр эшләгән, нинди күрсәткечләргә ирешкәннәр алар, авыл җирлегендә нинди эшләр алып барлыганнар, без шушы җыенга килгәннән соң бөтенесе шунда танышып китәләр бит инде. Мәктәп директоры буларак җыенда мәктәп турында сөйлибез дә, нинди эшләр алып барыла мәктәп территориясендә күпме, аның газ чыгымнары, күпме ут чыгымнары булган, ничә бала укыган, кайсы авыллардан килеп укыйлар. Аннан соң без егыларда, олгылардан инде күрсәткечләргә ирештек район күләмендә дип әйтәсе килә инде. Һәм алдагы планнарыбызны билгеләп үтеп китәбез. Мин рәхмәт белдерәсем килә, ел сайын рәхмәт белдереп китәбез инде без спонсорларга. Безнең бит инде мәктәптә тормыш ул спонсорларсыз гына бармый, кружоклар үткәрү өчен анда спонсорлар кирәк була. Шушы авыл җирлегендә эшләүче предприятиелар, шәхси эшмәкәрләргә мин рәхмәтемне белдереп китәм шушы җыенда инде. Бергәләшеп кулга-кул тотышып эшләгәндә ярдәм иткәннәргә рәхмәт әйтә белүдә кирәк шул. Әгәр дә ул бөтен авыл халкы алдында зурлап әйтелсә, бигрәк тә күңелле. Шулай ук җыенда авыл җирлегендә эшләп килүче медицина учреждениялары, балалар бакчалары, мәктәп, мәдәният учакларының эшчәнлеге хакында да сөйләнелде. Җыеннар әнә шулай бар халыкны бердәмлеккә өндәй. Хәзер инде беренче елга түгел, шуңа күрә әзерләнеп киләбез һәм инде район җитәкчелегенең таләбен беләбез һәм инде шулай ук халыкның дагын. Шуңа күрә бүгенге көндә инде вакыт бөтен кешенең тыгыз, бөтен кеше кайдар аша. Шуңа күрә максималь рәвештә кыска һәм үтемле итеп эшләргә тырышабыз чыгышлардан һәм инде булган мәсьәләләрдән шешеп булганын әлбәттә шушы җыенда юк икән, аннары ел дәвамында җитәкчелек белән хәл итәргә тырышабыз. Бүгенге көндә күреп торабыз, табигать та үзенекен эш итә. Җитәкчелекнең коммуналь хезмәтләрнең эшчәнлеге белән канәгать булмаган кешеләр дә күп, чөнки бораннар булып китте бит, бораннарның күптән булганы юк, һәм инде кайбер кеше канәгатьсезлек тә белдерә, ләкин тормыш булгач менә дөньяда төрле хәлләр бар, кайдыр сугыш, кайдадыр җир тетрәк, кайдыр су баса, ләкин шуңа карамастан инде әйтәсе килә халыкка, район халкына, республика халкына әзрәк сабыр булып, бердәм булып һәм инде бергә булып булган килеп чыккан мәшәкатьләрне шишәбез икән, безнең барда әйбәт булачак. Килдебәк авыл җирлегендә булып узган халык җыенында Соба муниципаль район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов катнашты. Һәм ул 2024 елда җирлектә яшәүчеләргә уңышлы эшләр теләп калды.